Kadirli dostlarım, min Gülya Hamidulina Qobattan da sizning bilen. Qaygılı şumulu gün, soңғы yolga. Uzatalar yep yaş saldatını, orden topşırılar kalıp soңga, Өлгәннән соң дигән бүләкне. Кап-кызылдан табыз зур сүрәте, як-ягында солдат дуслары. Лайык мактау сүзләрне әйтте командиры, якын дуслары. Акшарланган кебек ана йөзе, аңар хәлдә түгел карашы. Кирәк микән орден улы үзе, кайтмас юлда, кала сагышы. Ник тудырдым сине бу афәттән, йылып алып кала алмагач, рәнҗимә миңа гаделсезлектән, чыгар юлны таба алмагач. Миндә андый кыдрәт булмагач, карт көнемдә булыр теләгем дип, лашын егет итеп үстердем. Синнән соңгы бүләк булып диеп, тик орден калырын белмәдем. Миңа бит үзең кирәк, балам. Юк, кирәк түгел миңа шөһрәт-дан, кирәк түгел батыр ордены. Кайтарыгыз, исән имин булган газиземне, сөйгән улымны. Туктатыгыз, зинһар, кан коюны.